Әлбәттә, тамашачылар артист халкын сәхнәләрдә күреп кенә белә бит инде. Менә ул безгә, менә миндә үземчә тамашасы бит инде. Тамашасы буларак миңа артистларның өйдә нисә икәнен, аларның нинди вино эсә, нинди күлдәк кия, мәсәлән, нинди прическа йөртә. Гомумән, ял вакытларында менә шөгыльләнә, шуны һәм белергә теләрнем. Ял вакытында Башлайды. Аннан мәсьәләләрмен. ял эләксә инде тизрәк авылга чабабыз инде. Әле Халитның әтисе дә нисе дә исән. Минекләр мәрхүмнәр инде. Анда кайтып аларның күңелен күрергә ярдәм итәргә тырышабыз. Менә супер музыкаль гаилә. Халит, супер музыкаль гаиләнең башлыгы булу авырмы? Супер музыкаль бигрәк күп була, конечно. Менә минем бәләкәй чакта, Айнур күп чакта, әткәй карап утыра торган. Мин әткәйгә карап утыра идем, аның уйнаганына сокланып. Шуннан мин үсә башлагач, әткәй миңа сокланып карап утырадыр. Хәзер мин Айнурга, улым малайга менә Илшат армияда служит. Аларга карап утырам. Киләчәктә аларның балалары шулай аларга сокланып карап утырыр инде. Лилияның әтисе әнисе лек укытучылар булганнар, пенсиягә киткән шунда. Тоже музыкантлар, артистлар. Лилияның әтисе башлаган нидә? Авыргаз театрында, халык театры, хәзер Стәрдәм укытында. Салават театры. Анда башлаган эшләп. Минем родительләр, әти-әниләр инде. Артистлар, әнкәй яршы, әткәй баянчы, аны беләсез инде, барыгыз да беләсез, күргәнегез бар. Шуннан абый, бер туган абый минем. Без ике генә малай. Ул аккордеонда уйный. Ул художник үзе. Сәнгать училищесын бетерде. Шулай итеп менә Картатасы. әткәйнең әтәсе карттай. Ул дәврендә Казан дәүләт филармониясына ашкан кеше. Гөлсем Сөләйманова, Зифа Басыровалар белән, Гали Җәмилхановлар белән эшләгән кеше. Шуннан килгән инде, буыннан буынга. Менә 4нче буын. Хәзер ул безгә супер булып күренә инде. Кассирга акса урынына 12 колготки бирдем. Кассирның тоже аксаһы юк бит инде. Миңа сдачага 2 грившик бирде. Һәргә кайна менә яшәү вакыты тейдеме? Һәм нисек мөнәсәбәттә хәзер? Кайна белән яшәү вакыты тидеме дип әле әнкәйләр үзләрен карарлык. Бит инде авылда торалар, үзләренең дөньялары бик матур. Әнкәй әле кызлар кебек яшь, аны тапшырулардан күргәннәрдер инде тамашачылар. Киләчәктә минемчә яши алырмын төсле, безнең характерлар туры килә әнкәй белән. Әнкәйнең менә 2 генә малай, безнең дә 2 киленне кызларым дип йөртә. Шулай булгач. Бәлкем тияр бәхете. Халит, менә сәхнәлә һинең үзеңә генә хас булган елмаю. Ул һинең сәхнә өчен генәме ул, әллә өйдә лә шулаймы? Ансым Лилиядан сорайсыз инде. Лилия? Не, булай әйбәт кеше инде. Ничә вакыт инде ул? Әйбәт кеше. Иле тора. Бөтен әйбер җитешсә, бөтен дөньяң җитсә, ул җылмаясың инде. Рәхәт тормыш булса. Әле 20 ел дүйім ятакта яшәп тә, җылмаеп яшәдек, Аллага шөкер. Лилия, Халитның елмаюын бик мактаның, әле елмаю өчен матур итеп елмайган өчен кәвә сактыңмы? Булай филармониядә таныштыгым танышуым. Вахит, ничек булды әле? Сигә төшер әле. Мин бик яшь килеш өйләндем. Лилиядә яши. Анда филармониягә эшкә килгәч тә, как раз филармониянең фойесында бит. Без гастрольгә китәргә торалар иде. Рамазан агай Янбек бригадасында эшләдем бит. Мин Фелис Гареевта эшләдем ул вакытта, Фелис абыйда. Шуны күрешеп киттек, танышып киттек. Шуннан озак тормадык инде без. Алай озак көттереп бирмәдек, өйләншек тә куйдык. Бергә яшәп киттек анда. Ул башта үзе миңа гашык булды әле. Башкортстанның атказанган артистлары Лилия һәм Халит Фатыховтар 3 бала тәрбияләй. Олы улдары Илшат үкенескә каршы ул безнең менән була алмады. Әле хәрби хезмәттә. Кесе улдары Айнур сәнгать институты эргәһендәге махсус музыка мәктәбенең 7нче сыйныф укучысы. Айнур, һинең музыка менән ничә яшьтә шөгыльләнә башладың?
4 yaşlardan. Һәм нәмә менән шөгыльләнә башладың? Тәүдә баяндамы, гармондамы, әллә ноталар? Иң беренче хромкада башладым. Азак уенчы хромкада. Азак баянга күчтем. Хәзер минем белүемчә һин махсус музыка мәктәбендә укыйсың, шәйме? Нинди класста? 7-дә. 7 класста нәмә менән шөгыльләнәһең? Баян классында. Баянда өстәнәһеңме? Аның укытучысы бик яхшы укытучы, Николай Иванович Махни. Иң көчле укытучы инде. Ул бит укытучы туры килсә, укучы күтәрелә үсә. Йомшак укытучы булса, укучы да йомшак була. Шуның өчен тфу инде Николай Ивановичка рәхмәт. Киләчәктә яхшы музыкант ясайм ди инде. Музыкант итәм. Хәзер безгә әле музыка коралында уйнап куя торһың, ям? Һәм бина вакыт иң кесеһенә килеп йетте. Көпшек кыз. Фатихова Динга Крайсовна. Өстәл астында торабыз безнең. Ул безнең бик кызык күңелле ул, җырлай. Әле бик зур концертта көлк кичәсендә Сәхнәгә Уфада зур сәхнәдә булды, җырлады. Анда Радиф ага Тимершин эшләгән ул программа. Ул аңа инде ул бит инде немецчә җырлагач, аңа ул переводлар ясады үзенчә. Шулай бик яхшы күренде. Мин папасы, әнисе, кеше абыйсы, олы абыйсы, ул төпчек. Безнең семья бала күп инде. Гастрольгә йөри ул безнең белән җәйкене автобуста. Үзенең урыны бар аның. Шуннан иң бер кызык ягы бар, җырлый бит инде. Хәрит Лилия, менә үзегезнең тормышыгызда иң кызык тарихты вакыйганы эшләйегезме? Азат Айткулов белән бер кызыклы Азат Курай белән барган ил Курай шәт инде безнең атаклы. Хәзер бер үзбәк килде инде, Азат үзбәк яшәп тора бит инде булай. Килде дә инде моны канча урын, канча тора, ничек барырга дип сорый инде, сорый инде. Шун Азат әйтә, не понимаю ди. Өстөлеңне оныткан, ачыш дип үзбәкчә сүгеп китте. Өстөлеңне оныткан, үзбәк дип уйлар инде. Азат үзбәккә шаган, үзбәк дип уйлаган. Шундый чаклар күп була инде. Кызыклар күп инде. Лилия Хәлил, гүзәл гаиләгездә тик һөенечле генә көндәр көтсен алда.